Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Эфирда имамнан сырык тапшыруы. Сездән килгән сорауларга шушында, шушы студиябызда имамнарыбыз белән, хәзрәтләребез белән, мөхтәсибләребез белән, галимнәребез белән җавап таба торган тапшыру. Инде сорауларыгыз күптер, шуңа күрә ул сорауларны алдан ук әйтеп куясыбыз килә, шушы экраннарда булган адрестарга юллый аласыз. uznaim@sabachka.ru дип атала безнең электрон адресыбыз. Языгыз, иншалла җавап табарга тырышырбыз. Инде җавап табарга тырышыбыз дигәннән бүген менә сезнең кадерле җәмәгать килгән, ирешкән шушы сорауларга җавапны Рөстәм хәзрәт Ясауиев белән бергә эзләрбез иншалла. Рөстәм хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Безнең хәзрәтебез Казаныбызның Авия төзелеш районыннан кадәр, Рахматулла мәчетеннән кадәр килде. Иншалла инде Аллаһ Тәгалә сезгә рәхмәтен бирсен, бәрәкәтен бирсен. Һәм әлбәттә инде тел ачкычлары бирсен. Бүген шушы безнең тамашачыларыбыздан килеп ирешкән сорауларга җавап табарга иншалла. Амин, рәхмәт. Амин. Инде шулай башлыйбыз иншалла. Берәр кешенең борыны кычытса, көлеп кенә, шаяртып кына инде тәм-томга дип шаяртырга ярыймы? Яки инде бу хурафатка ышану булып саналамы дип безгә менә сорау биргәннәр тамашачыларыбыз. Кешенең сөйләшүенә карап кына ышанып әйтәме, ышанмыйча әйтәме, шунда ук белеп булмас, ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шаяртканда инде хакыйкатьне әйтеп шаярта торган булган. Аны турында сахабалар әйттеләр, хәтта аның шаяртуы да хакыйкать иде, бер дә ялганламый иде. Ягъни бездә әгәр дә булмаган хәлләрне мәзәк итеп сөйләү гадәте таралган булса инде, билгеле алар хакыйкатькә туры килмәс, һәм шаярткан вакытта без булган хәллегенә сөйләп шаяртсак хәерлерәктер. Менә мәсәлән, шаярта иде Пәйгамбәрбез хакыйкатькә туры килә торган итеп инде. Менә без хәят тамашачыларга әйтеп китсәк иде, ниндирәк берәр мисал бармы? Бар, билгеле. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга бер әби килеп сорау биргәч, "Я Расулуллаһ, мин җәннәткә керәменме?" дигәндә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, "Юк" ди. Әби мискин илап китеп бара инде, борчылып, кайгырып, һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям узып барган кешеләргә әйтә, "Барып әйтегез әбигә, ул җәннәткә яшь булып керә" ди. Ягъни әби халәтендә түгел, яшь кыяфәттә керә дигәнне аңлата. Демәк, җәннәт ул инде кабул ителгән бер фикер буенча 33 яшьлек кешеләр һәм галимнәр дә әйттеләр, 33 яшьтә адәм баласының иң көчле вакыты диделәр, һәм күрәсең, менә шундый кыяфәттә Аллаһ Тәгалә адәм балаларын үзенең җәннәтендә җыячак иншалла. Иншалла. Ягъни инде без бу вакытта әйтә алабызмы, бу хурафатка ышану булып саналамы дигән икенче өлеше бар иде. Нәрсә ул беренче әйтәгез хурафат, инде теге тамашачылар өчен әйтеп китик. Һәм икенче очракта менә шулай дип әйтү хурафат булып саналамы, ягъни ул безне ширккә илтергә мөмкинме? Алайса бераз тирән. Әгәр дә ышанып әйтсә, билгеле, ышанып әйтсә инде, теге адәм баласы карбыз түгел, ярып карап булмый, күңелендәгесен белеп булмый, билгеле, ышанып әйтүдә бу очракта зыян булыр. Хурафат нәрсә ул ади халык өчен? Хурафат инде, мәсәлән, әгәр дә бара торган юлыңда кара мәче узып китте икән, синең тәкъдиреңне, язмышыңны шу кара мәче хәл итте дип уйлау, ул сиңа зыян китерде дип белү, шуннан соң инде юлың уңмас дип кире борылу, булар инде хурафат. Моңа охшаган хурафатлар халык телендә бик күп һәм кызганыч. Адәм баласында дин булмаса, дин эчкәре үтеп кермәсә күңеленә, аның күңелендә инде хурафат яки бүтән ялган кыйммәтләр яши торган була. Шуның белән куркыныч. Шуның куркыныч. Ул кешегә нинди зыян китерә аласың, алайса мәсәлән шуларга ышану? Әгәр дә кеше ширк халәтендә үлә икән, бу куркыныч әйбер. Без инде хуснул хатима дип әйтәбез, яхшы үлем. Кайчан яхшы үлем? Кемдә кем үлер алдыннан шәһадәт кәлимәсен әйтсә, "Ашһаду ан ла илаһа иллаллаһ ва ашһаду анна Мухаммадар Расулуллаһ" дисә, бу инде хәерле үлем була. Һәм хәерле үлем мисаллары күп. Безнең ата-бабаларыбыз элек-электән инде үлеп ята торган, әйтик, кешегә, үлем түшәгендә яткан кешегә шәһадәт кәлимәсен әйттерергә тырышканнар. Һәм бу хәерле сынлы, әгәр дә адәм баласы шәһадәт кәлимәсе белән китә икән, иншалла, һәм аның димәк киләчәгенә йогынты язы тәэсир итә. Шуның шикелле, менә бу ширк халәтендә вафат булу җәмәгать бик куркыныч. Шуңа күрә күңелебездә булган хурафатлар, юк бар ырымнарны алып ташласак иде, бәлки язмышны, тәкъдирне Аллаһтан дип кенә белсәк иде.
Иншалла, шулай булса, инде минемчә бу сорауга җавап табылгандыр, шуңа күрә әйдәгез икенче сорауга да күчик. Кешегә башта Шәввал айының 6 көн уразасын яки Рамазанда тотылмаган көннәрне тотып бетәргә кирәкме? Әйе, билгеле, нәфил белән каза гамәлләрен караганда күп галимнәр каза гамәлен кылу алдан булыр дип әйттеләр. Ләкин монда, мәсәлән, тарихта мисаллар да бар. Гайша анабыз радиллаһу анха киләсе Рамазан җитер алдыннан фақат Шагбанда гына узган Рамазанның тотылмый калган көннәрен тотып бетергән дигән мисаллар бар. Шуңа күрә сахабалар арасында булган икән, мәсәлән, шу бер айда гына түгел, бәлки бераз кичектеребрәк, әйтик, кемдер авырган вакытта, кемдер сәбәбе яки юлда мусафир булган вакытта уразасын калдырды икән, мәсәлән, ул инде киләсе Рамазанга кадәр түләп бетерсә, иншалла, түләп бетергә тиешле, хәерле була түләп бетерсә, каза кылып өлгерсә, бу инде кемдә кем Шәввалның әҗереннән, савабыннан мәхрүм калмыйм дип әйткән кешеләргә. Шуңа күрә инде монда сайлау хукукы бар дип беләбез. Һәр хәлдә савап алуның мөмкинлекләре күп. Инде теге хәзер безнең шушы съемка барган вакытта дип әйтик, нәкъ менә Шәввал аена барабыз, шуңа күрә бәлки өлгерсәк, нәкъ менә шушы сорау бирүчегә дә иншалла инде бу җавап килеп ирешкәндер. Өченче сорау: песи, эт өчен хәләл кормнарны очратканым юк дип яза безгә тамашачыларыбыз. Хайваннарга шәригать кануннары таралмагач, аларга шул кормны ашатырга ярыймы? Тавык яки куян матдәләре белән алар ясалган булса дип язган. Монда мен ике мәсьәлә бардыр дип уйлыйм. Беренчесе, әйе, адәм баласына харам булган әйбер хайванга ашырга харам дигән сүз түгел. Ләкин без инде мөселманнар буларак, әгәр дә хәләлне җитештерүчеләргә таба йөзебез белән барлабыз икән, һәм акчаны теге харамга тотканчы, харам җитештерүгә сарыф иткәнче, кемгәдер булышканчы, шуның белән этәргеч ясаганчы, бәлки хәләл ризык җитештерүгә юнәлтә торган булсак, иншалла бу очракта мин хәерлерәктер дип уйлыйм. Һәр хәлдә без инде сатучыларына караганда да бу сәяси мәсьәлә түгел, бәлки вакыт кына әйтик, акча кая китә дигән сорау күп мөселманнарны борчый. Шуңа күрә күп мөселманнарда күрәбез, әгәр дә ике сатучы янәшә сатып тора икән, беренче мөселман сатучыдан сатып алырга тырышу очраклары бар. Һәм мин моны бер яхшы бер күренеш дип исәпләйм, чөнки мөселман гаиләсенә кайта бу акча һәм хәләлгә тотыла. Инде шулайда, мәсәлән, күршеләр, белмичә дип әйтик, инде безгә алып килделәр ди, хәләл булмаган ит күчтән эшкә. Менә күрше суйган идек әле, чалган идек әле, үгез булсын инде, ләкин Аллаһ исеме белән чалынмады, ит инде харамнан китте. Без ул итне үзебезнең өйдә булган этебезгә бирә алабыз малайса. Мөмкин, билгеле. Мөмкин. Ләкин өйдә эт тотылмас, ишек алдында. Юк, бу ишек алдында дип әйтик инде. Ишек алдында. Мөмкин, иншалла. Анда зыян юк. Менә сез әйттегез хәзер теге шул кызыклы мәсьәләне күтәреп киттегез, эт тотылмас дип. Менә Казан шәһәрендәге халыкларга бер карап, нинди киңәш бирер идегез, чөнки күп кеше фатирда да эт тота бит. Безнең әбиләребез белгәнебезчә теге дама собачки булмадылар инде. Алар эт белән йөрмәделәр, алар балалар, оныклар белән йөрделәр элек-электән. Мөселман хатын-кызлары кайсы гына кыйтгага, кайсы гына төбәккә барып карасак та, әлхәмдүлилләh, яннарында 2-3 бала булып, әйтик, алар шул балаларны өйрәтүче, әйдәп баручы әни кеше булып, инде һәр вакытта әни өлгесе булып килделәр, Аллаһның рәхмәте белән. Шуңа күрә инде без һәр вакытта киңәш бирәбез. Эт асраганчы бала асрагыз, ягъни балалар күбрәк үстерегез, чөнки бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның сөннәте. Бу хәерле гамәл, иншалла. Иншалла. Шулай булсын да, иншалла. Шулай ук инде кадерле җәмәгать, бәлки ниндидер темаларга турырак җавап кайтарып, анда киңрәк җавап кирәк булгандыр, шуңа күрә
Сорауларыгыз калса, фикер юнәлешегез югалса, менә экраннарда күргән адресларга юллый алыгыз үзегезнең сорауларыгызны. Узнаем uima@huzur.ru дип аталу безнең электрон адресыбыз. Инде без сездән килгән сорауларны укырга дәвам итәбез. Булай язылган, банк картасына кэшбэк булып, процентлар кире килә, аларны садакага биреп буламы? Һәм алар халал буламы дип сорыйга әйдәгез. Үзебезгә кулланырга ярыймы? Менә шуннан башлыйк, аннан соң икенчесе садака итеп бирергә ярыймы? Аллаһ Тәгалә сәүдәне халал кылып, рибаны, ягъни процентны, ул инде башка төрле термины лихва дип атала, ул харам кылынган. Шуңа күрә кэшбэк булып килгән, процент булып килгән акчаларны без инде куллана алмыйбыз. Һәм монда инде котылу дигән термин бар. Шушы процент акчасыннан ул инде садака булып китми, бәлки котылган акча булып китә. Садаканы кемнәргә бирергә яраса, бу котыла торган акчаны да шуларга бирергә ярый, ләкин садака савабы табылмас. Хәтта без туганнарыбызга садака бирәбез икән, нәкъ шуның кебек үк шушы лихва, ягъни процент акчасын да бирергә мөмкин. Анда демәк фикъ галимнәре шулай дип әйттеләр. Ләкин бу очракта демәк бернде әҗр савап күрелмәс. Аның нигезе дә юк, әҗр савап булырга. Ягъни садака нияте белән түгел дип әйтик. Садака нияте белән түгел, билгеле. Әйе. Ягъни үзебезгә түгел, котылу акчасы дип әйттегез, инде кемгәдер бирергә кирәк. Әйе. Үзебезгә калдырырга ярамый. Үлгән кеше исеменнән ураза тотарга ярыймы? Мин инде сезне бүлдереп сразу биреп куям сорау. Үлгән кеше исеменнән тагын нинди гамәлләр кылырга ярый? Җәмәгать, үлгән кеше өчен ураза тотарга килгәндә, бездә ураза өчен фидия бирелгәнлеген, димәк, онытырга тиеш түгел. Фидия ул инде ваҗиб булган садакалардан булып, закатның бер төре булып, кимдә кем әйтик ураза тота алмый калган икән, аның малыннан фидия бирелер һәм узган Рамазан аенда бер ураза тотылмаган көн өчен 300 сум дип тәгаенләнгән икән. Демәк, бу рәвешчә мәрхүмә булган әти-әниләребезнең мал мөлкәтләреннән фидия рәвешендә өлеш чыгару дөресрәк булыр. Һәм менә мирас малын бүлү дигән төшенчә бар шариғатта. Мирас малын бүлгән вакытта иң беренче башта инде опис, ягъни бөтен мал мөлкәтне хисаплау ясала. Аннан соң үлгән кешенең иң беренче Аллаһ каршында бурычлары түләнә, беренчедән. Икенче бәндә каршында булган бурычлары түләнә. Аннан соң гына инде варислар арасында таратыла, бүленә. Менә без әгәр дә шул юл белән барсак, демәк, иншаллах, хәерле булыр. Инде бу сорауда җавап табылды кебек. Менә хәзер бик кызыклы бер сорау. Кешеләр божественный госпожа сыман сүзләрен кулланганда аларны төзәтергәме, әллә инде менә бу төзәтү әдәпсезлеккә керәме дигәннәр? Җәмәгать, божественный дип кай вакытта теге бозык күренешләрне, билгеле, Аллаһ белән бер адам баласы да, бер зат та, бер җан иясе, бер ни мәхлук ул тиңлешә алмас. Улам якуллаху куфуан ахад. Без инде беләбез, шулай бит бер кемдә, димәк, бер зат та Аллаһка тиңдәш булмас. Шуңа күрә монда инде сак булырга кирәк дип уйлыйм. Инде кемгәдер госпожа, господин дип әйтү, монда инде Аллаһ белән тиңләштерелә түгелдер, бәлки безнең халыкта телгә алына торган әфәнде, ханым кебек хөрмәтле сүзе дип беләбез. Һәр хәлдә безгә шулай тәрҗемә ителә кулагыбызга. Шуңа күрә бу очракта мин беренде кыенлык күрмим, иншаллах. Иншаллах. Менә шундый бер кызыклы сорау. Ашка чебен төшсә, аны тулайын батырып, ашны эчәргәме яки гел түгәргәме дигәннәр. Инде бу мәсьәлә вак мәсьәлә кебек тоелса да, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләрендә чебеннең бер канатында агы булса, икенче канатында шул агыга каршы дару дип әйтелгән хадис бар дип беләбез. Һәм ялгышмасам, шушы мисалны, демәк, фән буенча Мисыр галиме
ачыклады булса кирәк, исбат итте, дәлилләде моның дөрес икәнлеген. Һәм шуңа күрә мөселманнарда әйтик, ашка чебен төрсә, тулайым батырганнан соң гына алып ташлау. Инде чебене белән ашап булмый бит инде. Алып ташлау гадәте бар һәр хәлдә. Сорау биргән менә түгәргәме дигән, бу очракта без түкмибез. Юк, аш түгелмәс. Аш түгелмәс, иншалла. Шулай ризык темасын алга таба дәвам итеп, ризык идәнгә төшсә, аңа 3 тапкыр өреп бисмиллах дип ашаргамы яки ничек ашарга дигән? Юк, беренче шүбен алырга кирәк. Әгәр дә шүбе булса, әгәр дә нәрсәдер идәндәге тузан, башка сушны кагып, димәк, өреп кенә түгел, кагып, димәк, башта җентекләп карап араларга кирәк. Аннан соң инде билгеле ашау хәерле. Инде әгәр дә кай вакытта, мәсәлән, нәрсәгәдер буялган икән, ашап булмый. Әгәр дә ашап булмаса, без ризыкны төкмибез, ташламыйбыз, әйтик, бар бит хайваннар, бар кошлар, шулай бит аларга да садака кирәк. Алар өчен бу бер гадәти, бәлки тәмле ризык булып, аларга тәкъдим итү хәерледер. Инде бераз гына шундый күңел ниенә кирип китәбез. Дин турында булган шикләр белән ничек көрәшергә? Шик тууы кешене көферлеккә кертмиме дигән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әл-халалу бәйин вәл-харам бәйин." Халал аңлатылды һәм харам аңлатылды, арасында шик бар ди. Монысы инде ризык халалмы, шубһәлеме, шиклеме яки хараммы дигән очракта инде. Инде Коръәндә мәсәлән кайбер шикләнүдә гуман бардыр. Ягъни бар хусну зан, бар су-зан. Ягъни хусну зан ул инде кеше турында яки әйбер турында, дин турында яхшы дип уйлау, яхшы дип фикер йөртү. Икенче су-зан безнең бабаларыбыз язып калдырганнар, моннан сак булырга кирәк, чөнки бу барыбер иртә мөселман гынахка китерәчәк, чөнки монда димәк зур гынахлар ятырга мөмкин. Ишендә кеше турында мәсәлән урамнан узып бара икән, бу инде хәмер ишергә бара торгандыр. Бу инде бузыклык кылырга бара торгандыр. Дип шикләнү кеше турында бу начар нәрсә. Бәлки уйларга кирәк, бу бәлки хәерле эш белән бара торгандыр. Нишләп мин әле шикләнеп йөрим? Мөселман кеше бер-берсе турында, мөселман кеше дин турында, мөселман кеше Аллаһ Тәгалә турында гел яхшыны уйларга тиешле. Һәм кутси хадисләрдә килә бит, Аллаһ Тәгалә әйтә, димәк, бәндә минем турында ничек дип уйласа, мин аңа шундый булырмын ди. Шуңа Аллаһ Тәгаләне гынахларына гафу итүче, рәхмәт, рәхим, шәфкать иясе дип гел димәк хәтергә төшереп торырга кирәк. Аллаһ Тәгалә димәк гынахларны кичерер иншаалла, шулай дип уйлагач, шуның белән шул сәбәпле һәм рәхимле, шәфкатьле булыр. Менә бу шик туу кешене көферлеккә кертмәү дигән, кешедә иченнән дә шик туып тора, ул аны турыдан-туры көферлеккә кертәме дигән сорау бирә. Инна бәгъдә занни исм дип әйтелә. Исм булгач димәк, гынах монда күп зан кылуда димәк, күп кенә гынахлар бар. Бәлки ширккә кертмәскә мөмкин, инде гынах булуы ихтимал, ләкин әгәр дә Аллаһ Тәгаләгә без димәк, Аллаһ Тәгаләдә булмаган сыйфатларны димәк аңа ябыштырабыз икән, антурда шулай дип уйлыйбыз икән, билгеле бу очракта ширк булыр. Мин сезгә төшереп китәм, безнең имамнан сарык дигән тапшыру бара, ягъни сездән килгән сорауларга шушы студияда хәзрәтләребез белән, галимнәребез белән бергәләп җавап таба торган тапшыру. Хәзер дәвам итәбез. Исламдагы 73 агым арасыннан дөресен ничек табарга диелгән. Бу инде 73 агым дигән сүз каян чыккан, беренчедән дә әйдәгез шуны турында сөйләшеп китик. Билгеле, бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хадисеннән чыккан сүз булып, анда инде кемнәр котлык табар, кемнәр җәннәт иясе булыр дигәндә, күп галимнәребез әйттеләр димәк. Бөтен галимнәребез бер фикердә әһле сунна вал җамаа, суннат һәм җәмәгать әһле. Ягъни Аллаһның барлыгын, берлеген таныган. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хак пәйгамбер икәнлегенә ышанган, аңа ияргән. Ва ма атакумур расулу фахузуху ва ма нахакум анху фантаху дигән аяткә буйсынган. Димәк, Аллаһ Тәгалә әйтте, Аллаһ илчесе сезгә нәрсә алып килсә, шуны кабул итеп алыгыз. Аллаһ илчесе сезне нәрсәдән тыйса, шуннан тыелыгыз дигән сүзе. Димәк, Аллаһ Раббыбызның
Шуңа күрә инде без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям өммәте буларак аның сөннәте буенча яшәргә тырышабыз һәм үзебезне әһле сунна вал җамаа һәм адашкан юллардан кутылган, туры юлны тапкан, җәннәт юлын тапкан кешеләр дип саныйбыз, альхамдулиллах. Менә инде безне карап утыручы тамашачылар, аларның мондый күршеләре дә бар, аларның бәлки мондый күршеләре дә бардыр, берсе менә әһле сөннәттер, берсе Аллаһ сакласын анда әзрәк кенә адашкан кешеләрдер, адашкан кавымдыр. Менә дөресен табыр өчен ул кешегә нинди киңәш бирәс, бәлки ул шул мөфтияткә барып кәрәгә тиешме, бәлки ул мәдрәсәләргә укырга тырыша тиешме, бәлки ул мәчетләргә килеп шул хәзрәтләр белән әңгәмә корып, менә мин хәзрәт шуңа ышанам, булай ышанам, минем ышануым дөрес, нинди юл сайларга, чыннан да мәсәлән, чөнки безгә белергә кирәк, кем ул әһле сунна вал җамаат. Аллаһ Тәала Коръән Кәримдә әйтте: "Иннама яхшаллаһ мин ибадихи улама" диде. Ягъни Аллаһтан шын курку белән галим булган куллар куркыр диде. Менә Аллаһ Тәаланың гыйлем таныган, гыйлем алган кулларыннан булсак иде, бу инде яхшылыкны яманлыктан, хакыйкатьне, димәк, батылдан, ялганнан, акны кардан аерырга ярдәм итәр. Фақат гыйлем белән генә, димәк, "Кул хәл ястави аллазина я'ламуна валлазина ла я'ламун" дип әйтте Аллаһ Тәгалә. Әйт, Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям, гыйлем алган һәм гыйлем алмаган кешеләр үзара тигез була алырлармы икән дип сорау куйды. Раббыбыз Коръән Кәримдә шуннан да тигез була алмас, димәк, әгәр дә бәндәнең гыйлеме юк икән, димәк, аның, димәк, укытучы остазы булырга тиеш, ул остазны табарга, эзләргә тиеш, талабул илми дип әйтелгән икән, ягъни гыйлем таләп итү. Ул инде устаз шәкерт артыннан гыйлем таләп итеп чабып йөгереп йөрергә тиеш дигән сүз түгел, бәлки шәкерт устаз артыннан чабып йөгерергә тиеш, гыйлемне эзләргә, димәк, элек галимнәр битендә гыйлем истәп шәкертләр меңәрләгән чакрым юл үтә торган булганнар. Имам Ахмад ибн Ханбалгә Багдадка Андалусиядан бер егет килә 5 ел буена. Димәк, Андалусия хәзерге Испания җирлегеннән, карасак, Көнбатыш Европа битендә, Багдадка кадәр булган юлны 5 ел уза. Ничек шулай узак килдең дигәндә, бу әйтә, миндә акчам беткән саен, теге шәһәрдә эшләп акча җыйдым, бу шәһәрдә акча эшләп, димәк, дәрес бирдем, булай эшләдем дип әйт аңлата. Димәк, 5 ел гомерен фақат гыйлем алырга юл өчен генә сарыф итә. Карагыз, димәк, гыйлем алда хирислек элек ничек булган икән, без анда берничә тукталыш барырга иренәбез мәчеткә яки мәдрәсәгә, шуңа хәзер бөтен мөмкинлекләр бар, альхамдулиллах. Альхамдулиллах. Инде Аллаһка шөкер, менә исегә төшереп тәсем килә, кадерле тамашачыларыбыз, бигрәк тә менә Хозур нәшрият йортының татар мәдрәсәсе дигән мәчет каршындагы курсларны үз эченә алган онлайн курслар да бар. Ягъни кемнәр инде безнең авылда мәчет юк дип, яки безгә ерак дип әйтә икән, яки минем эш графигым туры килми дип әйтә икән, менә шушындай хәтта мобиль приложениялар булган, сайтлар булган, шундый безнең альхамдулиллах платформаларыбыз бар. Таумырга тисәр төшерәм, ул татар мәдрәсәсе дип атала. Шунда кирип тә үзегезнең гыйлемнәрегезне арттыра, үзегезнең гыйлемнәрегезне ныгыта аласыз, иншаалла. Хәтта ки нинди генә менә хәзер әйтмешти бүгенге көндә юллар юк икән. Инде дәвам итәбез. Ир-ат хатынына әйтмичә генә башка хатынга өйләнергә мөмкинме? Өйләнә аламы дип әйтәм. Өйләнергә мөмкиндер, ләкин өйләнә аламы, хакы бармы? Әйе, монда ике мәсьәлә, ике сорау яшеренгәндер. Беренчесе, өйләнә аламы? Әйе, өйләнә ала. Ләкин икенчесе, әгәр дә мөселман кеше 2, 3, 4 хатынга өйләнә икән, алар арасында гаделлек сакларга тиешле. Әгәр дә гаделлек сакламаса, кыямәт көндә бер ягы параличланган булыр дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Әгәр дә икенче хатыны беренче хатынның барлыгын белеп, беренче хатын белми калса, икенче хатынның барлыгын, бу гаделлек булмый. Шуңа күрә инде белгеле әйтеп,
өйләнү хәерле һәм без бит инде яшерен никахлар укымыйбыз. Әлхәмдүлилләh, кимендә шуңа күрә ислам динендә никах укылсын өчен шартлары бар һәм шул шартларның берсе кимендә ике мөселман ир-егетнең шаһид буларак катнашулары яки бер ирнең һәм ике хатын-кызның шул вакытта гына никах укылырга мөмкин. Менә моннан чыгып инде без әйтә алабыз, никах яшерен була алмый. Яшерен никах хәерле эш түгел. Шуңа күрә инде әйтеп, аңлатып бирү хәерлерәк. Инде ширләп сәләмәтләнгәннән соң гусл алырга кирәкме дигән, ягъни авырганнан соң бик кат, бәлки бик кат авырганнан соңдыр иншалла. Гуслның буза торган, гуслның сәбәпләре булган әйтик халәтләр бар. Һәм шул халәтләр сәбәпләр арасына авыру керми. Гуслны буза торган сәбәпләр арасына, димәк, адам баласының авырып алуы керми, шуңа күрә бу очракта, димәк, шарт түгел дип беләбез. Гусл бузылмый, шуңа кыраласы юк. Ләкин шулайда гусл бит әле сөннәт гуслләр бар, ягъни мәсәлән, ул очраклар искә төшерсәк иде. Җомга көнне әгәр дә без гусл кыйны барабыз икән, хәерле була иншалла. Гыйд көнендә әйтик, белгеле монда әҗер савап артып кына торыр, кеше гусл кыйна икән. Монда инде Аллаһ Тәгаләнең Куръанда аяты бар. Я бани Адама, хузу зинатакум инда кулли масҗид. Аллаһ Тәгалә әйтә, ey адам балалары, һәр мәчет янында үзегезнең зиннәтләрегезне алыгыз, ди. Ягъни мәчеткә барганда чистарынып, димәк, зиннәтле булып, матур киемнәрегезне киеп, матур кыяфәт белән барыгыз дигәнне әйтә Коръән Кәримдә Аллаһ Раббыбыз. Шуңа күрә мәчеткә барганда адам баласыннан, димәк, начар ис килмәсә, чөнки авырган вакытта бит инде төрле дару кулланып, әйтик, кайбер тиб медицина ягыннан кайбер гамәлләр башкарылып, адам баласының тәненнән, әйтик, начар ис килеп торырга мөмкин, чыгарга мөмкин. Шуңа күрә бу яктан караганда гусл кыюның билгеле югынының күп файдасы бар. Һәм мәчеткә ихтирам була, мөселманнар арасында, әйтик, үзеннән матур, тәмле исләр килә, хуш исләр килеп тора. Шуңа күрә бу күзлектән караганда билгеле гусл кыюны әҗерле һәм саваплы. Эфирда имамнан сорый тапшыру бара, ягъни сездән кадерле тамашачыларыбыз килеп ирешкән сорауларга без шушында хәзрәтләребез белән, галимнәребез белән җавап табарга тырышабыз. Шуңа күрә инде сорауларыгыз булса, менә шушы экранда булган адреска юллый аласыз. Узнаем у имама @хозур.ру дип атала. Ягъни ул безнең электрон адресыбыз. Иншалла шуннан кирип, һәр вакыт без аны күзәтеп торабыз, карап, инде алып, шушында җавап табарга тырышырбыз. Инде хәзрәт дәвам итәбез. Менә шулай тамашачыбыздан килеп ирешкән сорау. Хөрмә җимешен ашап, су белән авыз ачканнан соң яки тулысынча ифтарланганнан соң ифтар дугасын укыргамы? Ягъни менә хөрмә белән су ашаганнан соң гына ифтар дугасын кылабызмы? Әллә инде гомумән, мәсәлән, ашлар анда ниләр ашап, шул вакыттан соң гына кылыргамы? Иң беренче җәмәгать азан әйтәбез. Яки азан тавышын тыңлыйбыз. Андай, димәк, ике вариант бар. Азан әйткән вакытта ук, димәк, азан сүзләрен кабатлый, азан әйтелгән аралыкта авыз ачарга мөмкин. Бисмилlah әйтеп, хөрмә җимеш кабасың, финик. Шунда ук су эчеп куясың, азан тыңлыйсың, димәк, артыннан кабатлап барасың, дугасын кыласың, азан дугасын кыласың, анасын ифтар дугасын кыласың, мөмкин шул рәвештә. Яки азан әйтеп бетерелгәннән соң, азан әйткән вакытта бит аның артыннан кабатлап бару хәерлерәк, саваплырак иншалла. Аннан соң инде бисмилlah әйтеп, финик җимеше кабып, су эчеп куйганнан соң ифтар дугасын кылырга мөмкин. Алай да ярый. Демәк, ифтар дугасын кылабыз, җимеш кабып, су эчкәннән соң. Аннан соң барып намаз укыйбыз. Намаз укыганнан соң гына, демәк, утырабыз табын янына. Бу хәерлерәк дип беләбез. Һәр хәлдә безнең якта шулай кабул ителгән. Ләкин Төркиядә яки башка кайбер төбәкләрдә тулысынча ашаганнан соң гына акша намазын уку очраклары да бар. Мондай практикада бар, демәк, халык арасында. Шуңа күрә монда әллә ни
зур хилаф күрмибез, ләкин табиблар әйтүе буенча бу инде фәнни яктан нигезләнгән вариант дип беләбез. Көн буе ач торганнан соң бездә бит көннең озынлыгы да 17 сәгать, 18, җәй көннәрендә 19 сәгать артыграк булырга мөмкин. Димәк, бераз феник капканнан соң, су эчкәннән соң, бераз димәк көтеп тору хәерлерәк, карынга димәк башка ризык керер алдыннан. Шул көткән арада намаз уку бигрәк тә хәерледер дип беләбез, иншалла. Иншалла. Шулай ук дәвам итәбез. Кайбер кешеләр Коръән аятларын ишеткәннән соң елыйлар. Шул кадәр ихлас, саф иманга ничек лаеклы буларга икән дип менә безгә кызыксыну белдергәннәр. Сахабалар арасында намазларын елап укый торган кешеләр булган. Гомумән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да намазларны еш кына елап укыган һәм аның намаз укыган, сәҗдә кылган урынында еш кына инде юешлек кыла торган булган, күз яшьләреннән хасил булган. Димәк, монда ихлас кешеләр билгеле, алар сирәк. Монда инде ничек ихласлы булыр дигәндә монда аңларга кирәк. Коръәндә нәрсәләр әйтелә, Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен күңел аркылы уздырырга кирәк. Димәк, безнең тупаслык хөкем иткән дөньяда аят укылганда, Коръән укылганда елап җибәрү, димәк, ул сирәк күренеш. Бәлки безнең тәрбиябез шундыйрактыр. Әкрен-әкрен без барыбер йомшарабыз. Әкрен-әкрен без барыбер алга барабыз. Алхамдулилlah, әкрен-әкрен без ислам яңгыры белән көннән-көн сугарылып барабыз. Аллаһның рәхмәте шакира. Әкрен-әкрен бездә ихлас кешеләр күбәер дип өметләнәбез. Иншалла, шулай булсын да, иншалла. Инде менә тамашачыбыздан килеп ирешкән алдагы сорау: намазны җәмәгать белән мәчеттә укыганда кесе телефонны шалтырый башласа, аңа игътибар бирмичә намазны дәвам итәргәме, яки сәлам биреп намазны бүлеп телефонны сүндерергәме дигәннәр. Намазда бер хәрәкәт, бер кул белән бер хәрәкәт ясау намазны бозмас. Иншалла. Ягъни без намаздан чыкмыйча хәтта ки намаздан чыкмыйча гына инде әгәр дә кеше кулы белән тизенә сүндереп куя икән намаз вакытында, демәк, әгәр дә билгеле без намаз алдыннан телефоннарыгызны сүндереп куйсагыз хәерле дип әйтәбез халыкка, чөнки бу килгән халыкның игътибарын әйтик читкә җәлеп итә. Инде кешенең уе, фикере бүтән якка юнәлә, тавыш чыга бит, шулай бит. Шуңа инде игътибарлы булсак хәерлерәк намаз алдыннан. Инде әгәр дә шундый хәл килеп туган икән, әйтик, бер кул белән хәрәкәт ясап кына телефон сүндердә, иншалла намазга зыян килмәс. Ягъни без инде сәлам әйтмичә генә иншалла сүндерә алабыз. Фатихадан соң намазда икенче сүре укыр алдыннан бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйтергәме? Юк, бу очракта кыйраатта, димәк, намазда басып торып без бит Коръән укыйбыз. Әл-Фатиха алдыннан гына беренче рәкъәттә аузу бисмиллах, калган рәкъәтләрдә бисмиллах дип кенә әйтәбез, бисмиллаһир-рахманир-рахим дип кенә әйтәбез. Әл-Фатиха алдыннан инде Әл-Фатихадан соң укыла торган сүре алдыннан, димәк, бисмиллах әйтелмәс. Ничә генә сүре укылсамы да, чөнки мәсәлән, кайбер кеше анда кул хуллах, фалак насны бергә укый. Юк, беренче сүре укылса да, хәтта алар арасында бисмиллах әйтелмәс. Юылмаган мәйет янына утырып, тахарат алып Коръән укырга, дуа кылырга ярыймы? Коръән укылу тыелган урыннар бар. Коръән укырга ярамаган халәтләр бар. Ләкин ул исемлектә юылмаган мәйет янында укый ярамы дигән пункт керми, китапларда әйтелми. Аллаһу а'лам, ләкин монда хилаф бар дип белмибез, иншалла. Ягъни кеше үзе мәсәләмдә язылган, тахарат алып Коръән укырга, димәк, үзе тахаратлы булса, үзе гысыллы булса, үзе гысыллы, тахаратлы булса, иншалла Коръән укый мөмкин. Ләкин безнең халыкта бу кабул ителмәгән. Әгәр дә кемдер Коръәнне укып утырса, мәйет янында әбиләр куып чыгарлар да мөмкин, димәк, каты итеп сөйтүләре мөмкин. Һәр хәлдә минем мәгълүмат ишратканым юк, әйтик, мәйет янында Коръән укырга ярамый дигән. Менә куып чыгару мөмкин дигәннән, гадәттә ничәдер тәбәрәк чыгабыз дип әйтәләр. Ансы менә ничек чыгалар, кайда чыгалар? Мәйет янында әллә инде бүтән бүлмәдәме? Ул инде мәйетне саклау дигән гадәт бар халык телендә, димәк,
безнең халыкта димәк әбиләр саклау гадәте бар бит инде. Хәзер менә күрәбез, саклаучы әбиләр дә бик барга тырышмыйлар. Менә бу ковид димәк авырулар чыгу белән, эпидемия булу белән димәк әбиләр баш тарта һәм еш кына мөрәҗәгать иттеләр сакларган безгә. Әбиләр булмаса безнең мәйтебезгә, әйтик мәрхүмәбезгә бер төрле зыян зарар буламы дигәндә, иншалла зарар булмас. Иншалла зарар булмас. Безнең мәйт каршында бурычларыбыздан аны юу, паклау бит инде. Аны кәфенләү, аңа җиназа уку һәм аны димәк мөселман зиратына үзебезнең ислам шәригате кануннары буенча җирләү. Менә шул безнең вазифабыз мәрхүм кешебез каршында. Инде мәйт янында кемдер тәбәрәк укыса яки башка сүрә укыса, әйткәнемчә, бу Коръәннән сүрә димәк, монда хилаф бар дип белмибез. Чөнки монда бит нәҗис андай урын түгел. Шакыра иншалла бу тыелмый торгандыр дип беләбез, Аллаһу а'лам. Аллаһу а'лам. Инде хадис һәм хадис кутси дигән терминнар бар, балар арасында нинди аермалар бар дигәннәр. Бар хадис кутси, бар Аллаһның китабы Коръән Кәрим. Хадис ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сөйләгән сүзләр, эшләгән эшләр. Берәр халәткә, берәр гамәлгә риза булып, дәшми тору да хадис булырга мөмкин. Димәк, берничә төргә бүленә. Инде хадис кутси бу инде сүзнең мәгънәсе Аллаһ Тәгаләдән булып, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга әйтелеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәгалә менә шулай дип әйтте дип, димәк, халыкка аңлаткан. Ләкин хадис кутсины Коръән белән бутарга ярамый. Хадис кутси димәк Аллаһтан әйтелгән сүз булса да, Аллаһтан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга белгертелгән сүз булса да, Коръәндә кыйрат булып укылмас. Һәм хадис кутси ул гыйбадат түгел. Коръән уку ул гыйбадат һәм әйткәнемчә һәр бер хәрефкә 10 әҗр савап булыр. Хадис кутси уку ул гыйбадат түгел. Инде менә шушы хадис кутси һәм хадис дигәндә аермалар караганда Пәйгамбәребезнең кайбер галимнәр әйтә бит инде үз хадисләре дә теге үзенең нәфесеннән чыккан ни түгел дип. Моны ничек аңлатырга? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үз хавасыннан, үз нәфсеннән чыгарып әйтмәде билгеле. Һәм әгәр дә без әләм нашрах лака садрак, yani Allah Teala әйтә, без синең күкрәгеңне димәк ачмадыкмы? Җибраил алейһиссалам димәк аның күкрәген, йөрәген чистарта, шулай бит Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның пәйгамбәрлек мөһере була аркасында. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән сүзе ул Аллаһ Тәгалә биргән бер вахи белән ин хуа илля вахю юха. Yani фақат Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһтан бирелгән вахи белән генә димәк тормышын алып барды, идарә итте, сөйләде, эшләде, гамәл кылды билгеле. Ләкин хадис кутсиның аның статусы бүтән, ул инде Аллаһ Тәгалә мәсәлән кай вакытта еш кына үзе хакында әйтик, Аллаһ Тәгалә үзе хакында мәгълүмат бирә, Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәсе хакында мәгълүмат бирә кай вакытта, димәк бу инде хадис кутси буларак теркәлгән һәм хадисләрнең билгеле аерым җыентыклары булган кебек, хадис кутсилар кергән китапларда бар һәм алар махсус өйрәнелә. Ахсырында. Инде иншалла тагын бер сорау, менә тамашачыбыздан килеп ирешкән. Дуганы узак вакыт эчендә кылам, тик барыбер шушы дугам шуңа ашмады әле. Моны истихараның җавабы буларак кабул итәргә ярыймы дигәннәр. Монда инде истихара турында сорау бирелгән булса кирәк. Истихара инде ул Аллаһка тапшыру. Аллаһ Тәгалә үзе димәк хәерлесен сиңа белгертә, аңлата, яки берәр төрле вакыйга, яки фәлән була адам баласының тормышында әйтик очрак килеп чыга, мәсәлән. Шакыра истихара уку хәерле. Билгеле, адам баласы хатадан имин түгел. Хаталанмас өчен димәк ислам динендә Аллаһка тапшыру, истихара кылып Аллаһтан сорау димәк кабул ителгән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу бар.
Шуңа күрә безне дә барыбер көтәбез. Инде әгәр дә бер генә укып әйтик, берәр төрле хәл яки берәр төрле очрак табылмаса, аны бит яңадан уку бер дә комачау итмәй. Шуңа күрә адәм баласы берникадәр сабыр итсә билгеле хәерле. Һәм икенче яктан, әгәр дә кем дуга кылдым да кабул булмады дип ашыга икән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ашыкмасын ди. Аллаһ Тәала кылган дугасы өчен хаҗәтен шундук бирмәскә мөмкин. Бераз вакыт узганнан соң бирергә мөмкин. Бирергә мөмкин дөньялыкта түгел, мәсәлән, дөньялыкта бирмәсә, ахиратта бирү мөмкин. Арттырып, мәсәлән, сабыр иткәнгә күрә, шуңа күрә бәндә ашыкмаска тиешле. Дуга кылдым да Аллаһ Тәала кабул итмәде, нишләп алай икән, мине оныттым икән, белмим икән дип Аллаһка, димәк, аңа хас булмаган сыйфатларны тагарга ярамый. Аллаһ Тәала бөтен нәрсәне белә, бөтен нәрсәне күрә һәм Аллаһ Тәала хәерлесен кыла адәм баласына. Адәм баласы соңыннан гына еллар узганнан соң, бәлки кай вакытта буыннар алмашынганнан соң гына, димәк, сорауына җавап табарга мөмкин. Шуңа күрә бу очракта ашыгу килешмәс. Безнең шундый бер кызыклы бер фикх сорау. Сәхү сәҗдәсе кыласы салават укыганда гына искә төште. Бу вакытта сәхү сәҗдәсен кылырга ярыймы? Ярый. Ягъни инде тахияттан соң түгел, менә салават укыганда. Ярый, билгеле. Яраган түл кирәк тә, чөнки бу бит ваҗиб булган гамәл. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ дип ике якка сәлам бирелә, ләкин кайбер китапларда, күп китапларда, хәтта Әбу Ханифа мәсәбе китапларында да сәлам бер якка бирелсә хәерлерәк, ялгыз укыганда ике якка бирелүгә караганда. Гәрчә икесе дә дөрес дип әйтелә. Шуңа күрә инде сәҗдә сәһү әйтеп кайчан искә төшә, шунда кылыр. Ягъни ялгызын укыганда да ике якка түгел, бер генә якка сәлам бирү. Бер генә якка бирү мөмкин. Теге безнең халык битендә кай вакытта берәрсе бер якка сәлам биреп, әйтик, ике мәртәбә сәҗдә сәһү кыла икән, аны ялгышты дип караган мөмкин. Ләкин бу да бар фикъта, димәк, бу очракта бар. Бу очракта бар, карыйбыз ярый. Кадерле җәмәгать, кызганычка каршы безнең вакытыбыз ахырына якынлашты. Ничек кенә булмасын, ничек кенә сузасы килмәсен, сораулар чыннан да бик күп. Ләкин әле бездән соң да шушы имамнан сырык тапшыруыннан соң да бик күңелле, кызыклы тапшырулар булачак. Шуңа күрә бездән аерылмагыз, бүгенгә сезнең белән саулашабыз. Инде исегезгә төшереп үтәсегез килә. Менә бүген безнең авиатөзелеш тан кадәр килеп, Рәхмәтулла мәчетенә кадәр килеп, Рөстәм хәзрәт Исаев җавап кайтарды безнең сорауларыбызга. Рөстәм хәзрәт, сезгә Аллаһ Тәала рәхмәте булсын, бәрәкәте булсын, сау булашабыз. Һәм инде әлбәттә, әле менә киләсе тапшыруларда үзегез әйттегез, әле менә колл-центрлардан бүлешәсез сораулар бар дип инде җаваплар бар дип, шуңа күрә иншалла көтеп калабыз. Бүгенгә генә сау булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Инде кадерле тамашачылар, чыннан да сез имамнан сырык тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән бары тик күпмедер мизгелгә дип кенә сау булашабыз, чөнки Хозур ТВ командасы сезне инде киләсе алдагы кызыклы тапшыруларда көтеп кала. Шуңа күрә аерылмагыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.